Луиза Рахимит, тапшырыбызны башлап җибәрик. Яхшы кәеф көнендә сезгә күңелле мизгелләр бүләк итәргә тырышырбыз. Исәнмесез, 4 февраль, сишәмбе көнне очраштык. Саулармысыз, хөрмәтләребез, 20-нче елның кышның 2-нче айының 4-нче көнендә сезне манзара тапшыруның алып баручылары иҗат төркеме шын күңелдән сәламли. Шунсы кызык. Яхшы кәеф көне сәер кешеләр көне белән бергә туры килә икән. Бүген сәеррәк күренсәк, гафу итәрсез. Көне шундый. Саулармыз, хөрмәтләребез. Кунакларыбыз белән таныштырыйк. Ел казанышы бәйгесе җиңүчесе Инсаф Низамиев. Тагын безгә кунакка кем киләчәк икән? Полиция майоры Рамил Мөхәммәтҗанов. Косметолог Лилия Хоснуллина. ТСРга 100 ел сәхифәсендә Лилия Гыйзатуллина булыр. Сіз білесізме, фехтование белән шөгыльләнүче спортчыларның башка спортчылардан аермалы буларак аяклары иң нык һәм көчле санала. Бу китап безнең музыкаль китап дип әйтәбез инде без аны. Гәрчә монда шигырьләр язылган. Кичкенә балалар өчен. Вагон бушаткан чакта булды. Вагоннар бушаткан чакта башка нәрсәләр. Теге үз көнебезне үзебез күрергә тырыштык. Дуслар, кешегә йолдыз чире белән авырыйсың дигән диагноз куйганчы уйлап карагыз әле. Бәлки гаеп сездәдер. Бүген без нәкъ менә танылган шәхесләр белән үзеңне тоту кагыйдәләренә тукталырбыз. Бер кешенең кәефе ничә кешенең кәефен күтәрергә яки киресенчә төшерергә мөмкин. Шуңа күрә кәефегез һәр вакыт яхшы булсын. Барысы да без риза диячәк. Безнең тапшыруда да шулай. Луиза күтәрен кәеф белән килә, бурын сандырып кайтып китә. Чөнки моның өчен махсус тырышучылар бар. Беренчесе үзем. Ләкин менә шул кәеф һәр вакыт яхшы булсын өчен моңа ничек ирешергә кирәк? Кәеф күтәрү ысуллары белән хезмәттәшебез Ләйсән Билалова таныштырыр. Шуны да әйтеп китергә кирәк. Безнең Ләйсән кадрда да, кадр артында да һәр вакыт елмаеп йөри. Аның кәефе гел күтәренке менә кемнән үрнәк алырга кирәк. Менә син кәефен күтәреп кара. Хоп. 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 Тыныч кына йөри алмыйсың, энергияң ташып тора, сорауларга шаярусыз җавап кайтара алмыйсың. Башында 100 төрле кызык уй, бу кәеф күтәренкелеген күрсәтә. Яхшы кәефнең үз көне дә бар икән, тик минем уйлавымча, кәеф һәр көнне күтәренке булырга тиеш. Чөнки кәефе әйбәт кешегә дөньяда елмая. Минем өчен ул иң беренче чиратта әти-әнинең исән-сау сәламәт булуы, туганнарымның янымда булуы, исән-сау булулары, яраткан эшем булу, яраткан һөнәрем булу. Көне буе кәефегез күтәренке булуын телисезме? Бу бик җиңел. Иң беренче чиратта үзегезне контрольдә тотыгыз. Юк, барга ачуланмагыз. Дәртле музыка тыңлагыз, ул кәефегезне шунда ук 100%-ка күтәрәчәк. Үзегез белән булган кызык хәлләрне куен дәфтәренә теркәп барыгыз. Укыганда шул хатирәләр яңарып, күңелегезне күтәрәчәк. Дөньяга юмор белән карагыз. Катлаулы хәлдә калсагыз да елмаегыз. Барсы да яхшы булыр дип алга атлагыз. Һәм бу һичшиксез шулай булачак. Әлбәттә җырларга кирәк. Яулык мени шәлмәни, яулык мени шәлмәни, яулык мени шәлмәни, яулык мени шәлмәни. Дөньяга үпкәләп өйдә утырмагыз, дусларыгыз белән ешрак күрешегез, аларга шалтыратып хәлләрен белегез. Үзегезнең дә, аларның да кәефе күтәреләчәк, бу инде избатланган. Тормышыгызга яңалык кертегез, гардеробыгызны алыштырыгыз, ул сезгә яңа эмоциялар өстәр. Эшләп арысагыз, ял итеп алыгыз. С витамины кергән җиләк җимешләр, мандарин, әфлисун, лимон, грейпфрут ашагыз. Кешенең кәефе күтәрелсен өчен күңелне күтәрә торган җырлар тыңларга кирәк. Һәм дә спектакльләргә йөрергә кирәк дип уйлыйм. Йөзү белән шөгыльләнегез. Ул тәнегезгә сихәт, үзегезгә адреналин бирәчәк. Гомумән спорт белән шөгыльләнегез. Тәнгә дә, җанга да рәхәт булачак. Кәеф үзеннән үзе күтәреләчәк. Бу кагыйдәләрне онытмагыз. Кәефегез һәр вакыт күтәренке булыр, елмаегыз. Кәефен һәр кем үзенчә күтәрә. Кай берәүләргә мотор җыр тыңлауда җитә, икенчеләргә туган яңа һавасын сулап килү, өченчеләргә кеше басмаган җирләрне әсир итү кирәк. Миңа калса, мотор күренешләргә беркем дә битараф түгел. Тынычландыручы да, шаккатыручы да, энергия дә бирүче урынга барып кайтып, кәефләрне күтәрик. Табигать һәм кеше. Бу ике сүз янәшә килгәндә, күңелгә гадәттә тискәре күренешләр килә.
әлеге урын башка очрак. Күз алдыбызда ачылган там калырлык хузурлык адам баласының табигать гали җанаплары белән уңышлы хезмәттәшлеге нәтиҗәсе. Сарытау өлкәсендә яшәүчеләр зур Иргиз елгасын буып торучы бияне шарлавык яисә баскычлар дип атый. Җәй һәм яз көннәрендә монда ял итәргә су кыйнарга теләүчеләрнең исәбе саны юк. Ә кышларын бирегә сафлык һәм гүзәллек эзләп киләләр. Гиннеслар китабына Европаның иң бормалы елгасы буларак кергән зур Иргиз моннан ерак түгел Иделгә килеп кушыла. Ул Самара, Оренбург өлкәләре чигендә үк башланып, Сарытау басу далалары буйлап 460 чакрым юл үтә. Турыдан үлчәсәң, әлеге ара нибары 150 чакрым булыр иде. Коры дала табигатында Иргиз нигездә куар сулары белән туена. Шунлыктан җәен кайбер урыннарда кибәргә дә мөмкин. Су запасын көйләп тору өчен сусаклагычлар төзелгән. Иң зурларының берсе Сулак. Аның аша сугару каналы да үтә. Әлеге бия елганы сусаклагычтан аерып тора. Сулак сүзе зур Иргизгә кушылучы кечкенә генә елга исеменнән алынган. Сулы, сазлыклы дигән мәгънәне аңлатучы төрки атама борынгы күчмә халыклардан ук килгән дип санала. Иргиз елгасы Әхмәт ибн Фатланның язмаларында да телгә алына. Аның исеме турында төрле фикерләр яши. Безнең эрага кадәр бу җирләрдә яшәгән Сармат ханының кызы хөрмәтенә аталган дигән фараз, шулай ук ир-кыз сүзләреннән ясалган дигәне дә бар. Гасырлар, мең еллыклар буе тыныч кына аккан елга бу урында шаулап торучы ташкынга әверелә. Шулай бия су саклагычтагы су күләмен кили. Артыгы баскычтан баскычка күчеп тынычлана һәм юлын алга таба дәвам итә. Әлеге урынның тагын бер гаҗәеп ягы бар. Табигатьнең гүзәллеге, кышның иксез-чиксез акылыгы, суның бер туктаусыз шаулавы баштагы уйларны бик тиз хәзерге мизгелгә кайтара. Хисләрне тынычландыра, күңелне сафландыра. Шуңа да кышын да биредән кеше üzülми. Хатын кызларга, косметологларга ничә яшьтән йөри башларга кирәк? Бу сорау Ир-атларга гомумән аларга мөрәҗәгать итү дөресме? Әлеге сорауларның без барысына косметологның үзеннән белербез. Бездә кунакта косметолог Лилия Хөснуллина. Лилия, саумысыз, хош килдегез. Кышкы салкыннарның тән һәм бит тиресен кырытканын без беләбез. Менә кыш көннәрендә биткә нинди ничек игътибарлы булырга кирәк? Быелгы кыш ул хәтлек салкын булмаса да, җилле, юеш көннәр күп булды. Әле җылыта, әле суыта. Шушы һава тырышып, кул, бит тиресенә зыян сала, кызарта, җәрәхәтли. Шуңа күрә өйдә без аны дөрес тәрбияләргә тиеш. Иртән урамга чыгар алдыннан питательный, ягъни туклыклы дип әйтәбез без андый кремнарны сөртегез. Ә инде кич белән өйгә кайткач, йомшарта торган, ягъни увлажняющий кремнарны сөртеп ятыгыз. Чөнки батареялар эшләп тора, бүлмәдә коры һава, тиргә дым җитми башлый. Менә шул профессиональ процедураларның килгәндә, инде сез аларның бу беренчесен санап та үттегез. Кайсысы иң әһәмиятлесе? Кыш көнне пилинглар ясар өчен идеаль вакыт, чөнки кояш нурлары актив түгел, тирегә зыян салмый. Шуңа күрә инде кыш көнне без бик пилингларны яратабыз. Ул пилингларны аңлатыгыз әле нәрсә икән, чөнки дөресен әйтәм белмим. Нәрсә ул пилинг? Пилинг ул тирене яңарту дигән сүз. Пилингларның төрләре күп була. Бу процедуралардан соң вак җирчыклар, вак битшәләр бетә, тире тартыла, лифтинг эффекты да барлыкка килә. Яшь үсмерләрнең битшәле битләре булса, акне дип әйтәбез. Без бу чирне аларга да пилинглар ярдәмгә килергә мөмкин. Пилинглар төрле була. Миңа инде үземә бик тә карбоновый лазерный пилинг ошый. Чөнки бу процедураны пациентлар бик җиңел кичерә. Тире кызарып та, шешенеп тә калмый. Хәтта макияжны шул көне ясарга була. Хамамга йөрмәгәнсең димәк Төркиядә. Белер иде пилинг сүзенең мәгънәсен. Пилингларны еш ясарга ярыймы? Юк, пилингларны еш ясарга ярамый. Иң яхшысы елына бер курс үтәргә. Курс дигәннән инде 2 яки 6 процедура, атнага 1, 2 атнага 1 пилингның төренә карап. Аның нәтиҗәсен шундук күренәме нәтиҗәсе, әллә бер никадәр вакыт үтәргә тиешме? Процедураны ясауга ук уңай нәтиҗәсен күрәчәксез. Ләкин инде менә нәтиҗәсе озаграк җитсен өчен аны курсы белән ясарга кирәк. Карбоновый пилинг дип әйткән идем бит. Менә шул процедураны, мәсәлән, кайбер пациентлар берәр махсус чара алдыннан ясаталар.
мәсәлән, ертеге концертка яки юбилейга барасылары булса. Кияүгә, Бүгін килеп, карбоновый лазерный пилингны ясылар да, икенче көнне инде матурайып, яшәреп, концертка яки кияүгә чыгарга баралар инде. Гомумән ничә яшьтән косметологка йөрергә кирәк? Әгәр дә бит проблемлы булмаса, яки проблемлы булса. Гомер буе йөрмәсәң дә ярый. Әгәр дә инде проблемлы булса, бик күп битчәләр булса, акне дип әйтәбез, бу ширне. Артык кыры булса, артык майлы булса, шул чакта инде 12, 14, 16 яшьтән косметологка, дерматологка күренергә кирәк. Булай алганда инде 25 яшьтән бит тиресе картая башлый. Бірінші жершіқлар да шул яшке барлыққа келе. Шуңа күрә инде 25 яшьтән үткәннәргә косметологка күренергә кирәк дип саныйм. Алмазның төп сорауын десертка калдырдык. Иратларга йөрергә кирәкме, косметологка юкмы? Әлбәттә, безнең кадерле... Кирәктер инде 7 ел картая микән бит. Безнең кадерле ирләребездә тиреләрен кайдырырга тиеш. Ишеттеңме кудай? Кадерле. Яшь ирләрме иратларыбыз әле безнең менталитетка туры килеп бетмиме бу? Минем пациентлар арасында иратлар бик күп. Бу бик яхшы тенденция дип саныйм. Тагын бергә артыр бәлки бу тапшырдансың. Лилия кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар сезгә. Безнең милләттәшләребезне, Татарстанда яшәүчеләрне матурлатуга багышлаган эшегез уңышлы булсын. Рәхмәт. Урамга чыкканда крем кулланырга онытмагыз инде бу әңгәмәдән соң шундый фикергә килдек. Йокларга ятыр алдыннан да сыларга кирәк диде әле. Хатырыш белән танышыйк, аннан соң тапшырыбызны дәвам итәрбез. Быел илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәчәк. Шул уңайдан безнең телеканал яңа проект башлап җибәрә. Сугышта һәлак булган яки хәбәрсез югалган бабаларыбызга, туганнарыгызга хатлар язып безгә юллый аласыз. Гаиләгезнең бүгенге тормышы, уңышларыгыз, республикабыз казанышлары, җиңүнең әһәмияте хакында язырга, батырларга рәхмәт сүзләрегезне җиткерергә мөмкин. Хатларны кәгазьгә язып та электрон рәвештә дә юллый аласыз. Безнең адрес: индексыбыз 420095, Казан шәһәре, Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт, ТНВ телеканалы. Конверт тышына җиңүнең 75 еллыгына дип өстәргә онытмагыз. Электрон хатларыгызны pr@tnv@mail.ru адресына җибәрегез. Хәзер сугыш елларын видеоязма герое Рауза Хайретдинова белән бергә искә алырбыз. Ашлык ел, салкын, 42-нче ел. Мәскәүгә немецнең килеп җиткән вакыты, әти фронтта әнкәй үлеп китте, шунда без 3 бала ятим калдык. Миңа 13 яшь, сеңлемә 12 яшь, инемә 7 яшь. Менә иң олысы мин тормышта бер нәрсә белмим. Менә шул килеш калдык без. Шуннан соң минем әнкәй бик хәстәрлекле кеше, алдан ук запаслар җыеп куятан гадәте булган аның. Кеше газапланды, шырпылар эзләп, сабыннар эзләп, шәйләр эзләп, әнкәй бик шәй ярата минем. Аңа 40 яшь та үлде ул. 40 яшь. Әнисе җыеп куйган запасларны җиткерә, әмма Рауза үзе дә бик тырыш була. Өлкәннәр үз шитәннәрен сүтеп якканда, бала урманга утынга йөри. Улар белән мин утын ташыдым, урманнарга төнлә. Ул вакытта шулай барып калышылар. Төнлә барадыр, кисәләр, миңа кисеп бирәләр, мин тартып алып кайтадырым. Шул кичкенә генә мин бит әле яшь. Ул вакытта, бала вакытта. Утын бит ягырга кирәк, иде салкын, салам ташырга кирәк. 3 ятим балага сугышны исән-сау чыгарга сыерлары булыша. Мескенкәем сыерым, менә ул сыер ашлыктан инде җыгылган, тура алмый. Җылый, сыерның җылаганын күргәнем җылый, күзеннән яшь ага мөлдерәп, миңа карый болай торып, йөр. Мин җылыйм, ул тур инде дим, балакайым дим инде, тугыз алмыйм. Шуннан соң күршеләр керделәр, тугызы бастырдылар. Мин иемдән инде ашлык бар, күрпәләр, тагын нәрсәләр ашата. Аякка басты балакайым шул сыер. Менә шул сыер белән без үлмәйчә калдык.
Суш вақытында. Иракта Каналқы деген спирт заводы бар еді, 6 километр. Шунан ташилары барды деген әйбір. Шунан соң мен шулардан сатып алып, аланы сақлатыр, шуларны өйтіп сиырға шатадыр, шу барды деген әйбіріне. Шунан сиыр рәтлерін кеттейді. Оның сүті, майын майлап ясыйсың, ашарға керек, оңа омаштыралар, арыш, яки нәрсе 1 кило, 1 қодақ майға 3 кило арыш берелер. Шунасын жинала, оны түгіменде тарттырасың. Ол вақытны әйтемеш, оның үшін мына қазір сөйлегенімнің күзалына келе алмай. Мына мен көргенлерні, мен сөйлемеген, оның күзалына келе алмай кішінің. Кішкенеден әнә шундый тырыш булган, тормышны үз җилкәсенә салып тарткан Рауза ханым алдагы гомерендә театр дөньясында да үз урынын үз көче белән яулаган, үз юлын тырышлыгы белән тапкан шәхес. Бүген без мода үзәгендә булган body flex сүзләрен онытып, иң борынгы спорт төрләренең берсенә тукталабыз. Борынгы Һиндстанда корал белән күнегүләр ясау кагыйдәләре тупланган изге китап булган. Борынгы Грециядә һәм Рим империясендә фехтовкалау сәнгать төре буларак киң тарала. Грекларда салкын корал кулланып көрәшергә өйрәтә торган мәктәпләрдә оештырыла. 16-нчы гасыр уртасында Европада фехтовкалау үзәге буларак башта Италия, соңрак Франция санала. Франция короле мушкетерларның фехтовкалау осталары буларак даны бүтән Европага тарала. Республикада исә бу спорт төре хәзер нинди урын алып тора икән? Сіз білесізме, фехтование белән шөгыльләнүче спортчыларның башка спортчылардан аермалы буларак аяклары иң нык һәм көчле санала. Чөнки фехтованиедә бөтен көчнең 70% аякка төшә икән. Тик өстенлекләр моның белән генә шикләнми әле. Бу факт арт фехтованиедан тыш әлеге спорт түренең барлык өлкәләренә дә кагыла. Әйе, коралларга карап рапира, кылыч, кул таягы, карабин, шпага фехтованиесын аералар. Бүген сүз соңгысы хакында барыр. Фехтование барлык Олимпия уеннарына да кертелгән 5 спорт түренең берсе. Шпага спортта иң җитез предметлар арасында полидан соң 2нче урында тора. Әлеге спорт коралы тиз хәрәкәтләнсен өчен тиз фикерләргә дә кирәк. Фехтование называют быстрыми шахматами. Фехтованиены җитез шахмат уены дип тә йөртәләр. Биредә көндәшеңне беренче чиратта башыңда оң һәм акыл белән җиңәргә кирәк. Соңыннан тиз хәрәкәтләр ярдәмендә һөҗүм ясау зарур. Кем беренче булып шпага ярдәмендә шәнчи, шул җиңә. Баланы әлеге спорт түренә гадәттә 6-7 яшендә бирәләр. Әмма фехтование шундый спорт төре, аның белән кайчан шөгыльләнә башласаң да соң түгел. Куркынычсызлык өчен дә борчылырга кирәкми. Махсус костюм, перчатка, битлек бар. Коралның очы шома, балалар өчен аерым шпага да ясыйлар. Җәрәхәт алу мөмкинлеге аз. Прежде чем мы берем ребенка, баланы фехтование түгәрәгенә алганчы, ул табибтан рөхсәт кәгазе алырга килә. Әлбәттә, йөрәкне тикшертергә кирәк, чөнки аңа күп көч килә. Өлкәнрәк балалар тикшерүне махсус физкультура диспансерында үтәргә тиеш. Биредә исә тирәнтен тикшерүне алып барыла. Аны бала ел дәвамында үтәргә тиеш булачак. Фехтование белән шөгыльләнгән балаларның күнекмәдән соң да дәрте ташып, күзләре янып тора. Сүз уңаеннан фехтованиега кызлар шактый йөри. Тарихка күз салсак, хатын-кызлар өчен шпага 1989 елда гына барлыкка килә. Шушы ук елны беренче чемпионатта оештырыла. Я занимаюсь фехтованием 3 года. Мне очень нравится этот спорт. Мин фехтование белән 3 ел шөгыльләнәм. Бу балачак хыялым. Киләчәктә чемпион титулына ия булырга телим. Разминка, потом... Безнең күнекмәләр түбәндәгечә үтә. Тәнне язабыз, төрле күнегүләр эшлибез, шпага ярдәмендә мишайга кадап, осталыкны арттырабыз, аннан соң парлап шөгыльләнәбез, ахырдан янә гомуми күнегүләргә күчәбез. Фехтованиены хобби гына түгел, алга таба тормышын аннан башка күз алдына китерә алмаган спорт төре буларак та кабул итәләр. Меня привела сюда мама, я занимался 3 года плаванием.
Не надоело. Мине фехтованиягә әнием алып килде. Башта мин йөзү белән шөгыльләнә идем, ләкин әлеге спорт төры күңелемә хуш килмәде һәм мин бирегә килергә булдым. Беренче чиратта мин фехтованияны хобби буларак кабул итсәм, соңыннан нәтиҗәсен күргәч, бу спорт төренең минеке икәнен аңладым. Көненә 2 тапкыр шөгыльләнәм. Иртән, аннан тренер белән шәхси күнекмәләр, укудан соң янә күнекмәләргә киләм. Беренче медалемне әле балалар арасында Идел буе федераль төбәгенең беренчелегендә алдым. Әле дә исемдә, сәгать 10-да башланасы ярышка иң беренче булып иртәнге 7-дә килеп утырган идем. Зурлар арасындагы уңышларым Мәскәү, Финляндия, Люксембург һәм дөнья күләм ярышта 3нче урын алуым. Фехтование физик яктан әзерлектән тыш җитезлек, бераз хәйләкәрлек һәм фикерләү сәләте өсти. Кем белә, бәлки сездә яки балагызда мушкетер булу теләге бардыр. Аны бары уятырга гына кирәк. Алмас, мин кәһвәне яратмыйм да, ул төрләрне белмим дә, шуңа күрә сүз сиңа. Кай берәүләр аның исеннән генә дә бөтен дөньясын талар. Кай берәүләр һәрбер иртәне аның белән бергә башлыйлар. Кай берәүләр аның белән хәтта йокларга яталар. Шуңа күрә кофе яратучыларның нинди генә юк. Иң мөһиме, кәһвәң сыйфатлы һәм тәмле булсын. Өйдә профессиональ кофе машинасы булмау ул әле яхшы каһвәдән баш тартырга кирәк дигән сүз түгел. Шундыйлар өчен альтернатив әзерләү ысуллары бар. Нәкъ шундый ысуллар каһвәнең чын тәмен тату мөмкинлеге бирә. Бүген бариста Дмитрий кофены әзерләгәндә нәкъ шундый гади ысулларның берсен пуровер дигән кулланачак. Я расскажу про альтернативный способ заваривания кофе, наиболее простые, интересные, именно вот так в домашних условиях, если у вас нет кофемашины. Каһвәне әзерләр алдыннан төябез. 2 порция өчен 14 грамм кирәк. Безгә менә шундый озын борынлы чәйнек кирәк булачак. Ул суны тигез итеп бүлү өчен җайлы. Бер дә булмаса гади чәйнектә куллана аласыз. Аңа кайнап чыккан суны салабыз. Безгә шулай кувшин, гади һәм кагаз фильтрлар кирәк булачак. Фильтрны бераз чылатабыз, суын түгәбез. Шунда ук кофены салабыз һәм 30-40 мл су агызабыз. 30 секунд көтәбез. Бу вакыт каһвә ачылыр өчен кирәк. Шуннан соң инде әкренләп кайнар суны агызып, кофены пешерә башлыйбыз. Һәм суның кофе аркылы тулысынча агып беткәнен көтәбез. Хуш исле каһвә әзер. Татар халкы элек-электән аш-суга уңган булып, милли ризыклары белән бөтен дөньяга танылган. Безнең гөбәдия, эшпешма, кысты буйларны шуннан да бөтен дөнья яратып өлгерде. Чөнки татар кая барса да буш кул белән бармый. Көндәлек камыр ашларыннан кала, шәкшәк, бавырсак, талкыш кәләве дә безнең милли мәҗлесләрнең яме булып тора. Пешерергә вакытлары булмаган кайбер хуҗабикәләр әлеге тәмтомны сатып кына ала. Уңганнары өйдә пешерә. Талкыш кәләвә әлбәдән башлана. 200 грамм сары майны кыздырасың да, шуңа ун салып, булгата-булгата утта тотасың. Кызган шикләвек тәме кергәч, әлбә әзер дигән сүз икән. 230 грамм бал, 640 грамм шикәр, 180 грамм су. Лилия апамыны күз белән генә дә үлчи ала. Барысын бергә кайнатырга куярга кирәк. 15-20 минут арада андагы су парга әйләнеп бетәргә тиеш. Аннары мин аны тышка кабып карыйм. Чак-чакны булай кул белән була, суга салып карарга була. Менә алай дип булмый. Тыш арасында, ике арада җепсел мәддә барлыкка килә. Шул шартта безгә тиеш. Марат сагызы төсенә кергән эрегән баллы шикәрне бераз сугач тарта башлыйбыз. Тарткан саен гүя төсе дә сузыла, агара бара. Кәләвәгә шакылдыймы? Мин әзер дип тавыш бирә ул. Лилия апа суза, кер сыккан сыман burada 7 кашык әлбәне салып, аслап-өсләп әйләндерә-әйләндерә, җәлт-җәлт кенә тарта башлый. Үзелгәнче, талкынганчы.
Талкыш кәләве әзер булсын өчен җитезлек, тизлек кирәк. Ул шулай кинәт кенә барлыкка килә дә, шәй өстәленә куйгач, тагын да тизрәк эреп югала да. Бик зур рәхмәт, нәк ашаган кебек булды. Иманым Камил менә район, авыл җирлекләрендә талкыш кәләвәне дә, бавырсак, шәкшәкләрне дә хуҗабикәләр үзләре өйләрендә пешерә. Һәм алар һичшиксез тел йотарлыктыр. Һәр районның гадәттә үз рецептлары була. Мисал өчен кайдадыр олы шәкшәк яраталар, каядыр кыш теле аерылып тора. ТСР-га 100 ел сәхифәсендә бүгін сүз югары Ыслан районы турында булыр. Ол нинди тәм-томнар белән дан тота икән? Хезмәттәшебез Лилия Гыйзатуллинага сүз бирик, бәлки ул хәбәрдәрдер. Исәнмесез, республика районнары буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген Югары Ыслан районына юл алабыз. Югары Ыслан авылына 1594 елны нигез салына. Әлбәттә, бу урында кешеләр борынгы чорда да яшәгән. Зиратларда табылган бизәнү әйберләре шул хакта сөйли. Югары Ыслан җирләре 16 йөзьеллыкта Казан ханлыгының аерым өлешен Таулы ягын тәшкил итә. Монда Иделнең уң ягында Казан һәм Зөя гыйбадәтханәләрен төзү өчен ак таш чыгарыла. Алдан Югары Ыслан Зөя өязенә кергән район булып, ул 1931 елда яша. Югары Ыслан, Камы тамагы, Опас, Кайбыш, Яшелүзән районнары, Лаеш районы һәм Казан белән чиктәш. Илдә барган тарихи вакыйгалар Югары Ысланны да читләтеп үтми. 20-30 елларда колхозлар совхозы яша. Ворошилов колхозы миллионер колхоз була. Монда искиткеч алма бакчалары да үстерәләр. Бөек Ватан сугышына районнан 11400 кеше китә. Шуларның 6-сы Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Тарихи вакыйгалар гына түгел, бар дөньяга билгеле шәхесләр дә Югары Ысланны читләтеп үтми. Моңа бу авылның ел читендә урнашуы сәбәпче. Монда Павел I, Радищев, Максим Горький, Герцен, Шевченко да була. Бүген инде район тарихи мәдәни истәлекләре белән горурлана. Монда республика күләмендә 15 тарихи объект бар. Һәр елны Кызыл Байрак авылында Сәйдәш аланы дип аталган сәнгать бәйрәме дә үткәрелә. Ул күренекле татар композиторы Салих Сайдашевка багышлана. Районның гербына күз салыйк. Ул символлар һәм аллегориялар телендә районның табигый, тарихи һәм мәдәни үзенчәлекләрен чагылдыра. Гербта сурәтләнгән биек текә яр Услон район атамасына ишарәли. Хан заманнарында һәм аннан соң да монда лачыннар аулау киң таралган була. Лачын сурәте шуны күрсәтә. Кышның очарга әзер торуы халыкның киләчәккә омтылыш билгесе. Районның хәзерге чикләренең күп өлеше Идел һәм Зөя елгалары буеннан уза. Гербтагы зәңгәрсе дулкыннар районның елгалар һәм күлләргә бай булуына ишарәли. Хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Иртәгәдән бераз суыта, көннәр болытлы, урыны белән кар көтелә. Атна буе температура уртача 8-10 градус салкын булачак. Әлеге мәгълүмат Яндекс һава торышы интернет порталыннан алынды. Мин син белән саубулашам, исән-имин булыгыз. Лилия, бик зур рәхмәт, сәхифәң дәвамлы булсын. ТСР-га 100 ел уңайыннан республикабызда булып киткән күренекле шәхесләрне дә искә алыйк. Аларның берсе шагыйрь Владимир Маяковский. Казань, 3003 сестры, по городам Союза шигырьләрен үзен Казан кешесе итеп санаучы һәр кеше Владимир Маяковскийның бу шигырьләре белән таныш булырга тиеш. Бу шигырьдә башкалабыз Казан искә алына. Футурист шагыйрь шәһәребездә 3 тапкыр була һәм Казанның кунакчыллыгын бик ошата. Бу сыйфатны без әле дә югалтмадык, югалтмабыз дип тә ышанасы килә. Юкка гына Казан үзәгендәге урамнарның берсе Владимир Маяковский исемен йөртми. Күренекле шагыйрь бездә 3 мәртәбә кунак булган. Шушы сәяхәтләрнең истәлеге булып Казань, 3003 сестры, по городам Союза дигән шигырьләр кала. Владимир Маяковский иске әдәбиятның астын өскә китерергә тиешле футуризм юнәлешенең Россиядәге иң күренекле тарафдары. Киләчәк поэзиясын киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү өчен рус футуристлары ил буенча поэзия концертлар белән гастрольгә чыга. Нәкъ шул иҗади сәфәр вакытында шагыйрь Казанга килә. Дворяннар җыены. Бүгенге Казан ратушасы бинасы. 1914 ел, 20 февраль. Владимир Маяковскийның Казандагы беренче чыгышы. Залда алма төшәрлек урында юк. Футуристларның тамашасы шул рәвешле, дәртле шау-шулы бара, хәтта кичәне берничә тапкыр туктатып, халыкны тынычландырырга туры килә.
Бу кичә турында соңрак барлык Казан газеталары язып чыга. Маяковскийның кичәгә кигән җите сары күлмәге дә тарихка кереп кала хәтта. Шагыйрьнең Казанга икенче килүе Октябрь революциясеннән соң 1927 елда була. Бу юлы ул газета редакцияләрендә, университетта, академия театрында чыгыш ясый. Һәр җирдә аншлаг белән. Театрның капка төбе тулы халык. Барысы да ничек тә булса эшкә үтеп керергә шагыйрьнең чыгышын күрергә омтыла. Инде башларга вакыт, әмма Маяковский үзе дә күренми. Бактың исә ул халык арасыннан театрга үтеп керә алмый икән. Кичәне оештыручы Павел Лавутка хәтта милициягә мөрәҗәгать итәргә туры килә. Хәтта сәхнәгә чыккач та әле Маяковский зак кына чыгышын башлый алмый. Алкышлар тынмышын. Биргән сүзенә тугры калып, Маяковский Казанга тагын бер килә әле. 1928 елның гыйнварында ул биредә замана әдәбияты турында доклад укый. Стара коса стоит Казань. Шумит бурун, шурум, бурум. По родному тараторя, снегом лужи заморав, у подворья, в коридоре люди смотрят номера. Кашляя в рукава, входит рыбковать, глаза таращит. Приветствую, товарища. Я в языках не очень натаскан, что норвежским, что шведским маш. Входит татарин. Я на татарском вам прочитаю левый марш. Бу юллар Маяковскийның Казань шигыреннән. Сул маршны туган телебездә укып бирүче татарин Гадел Кутуй. Маяковский Казанга килгәндә биредә, Бауман урамындагы Казан мөсафирханәсендә туктала. Ул чакта аның белән күрешеп фикер алышыр өчен бирегә яшьләр, журналистлар, шагыйрьләр, шул исәптән Хәсән Туфан һәм Гадел Кутуй да килә. Аның һәр килүе шәһәр интеллигенциясе өчендер җанлану, яңа сулыш кебек була. Әмма Казан да җавапсыз калмый, илһамландыра. Владимир Маяковскийның шәһәребезгә багышланган шигырьләре моның бер дәлиле булып тора. Футуристик шигырьләрдән балалар өчен язылган әсәргә күчик. Замана балалары өчен әсәрләр дә күп функцияле булырга тиеш. Ягъни рәсемнәре күп, өстәвенә музыкаль да булса, демәк бала игътибары һичшиксез китапта булачак. Шундый китапларның берсен тәкъдим итәбез. Тубым дип атала ул. Бу китап безнең музыкаль китап дип әйтәбез инде без аны, гәрчә монда шигырьләр язылган. Кичкенә балалар өчен. 1 яшь тулмаган балаларга моны рәхәтләнеп алып бирергә була, бүләк итәргә була. Һәм бу икенче яктан әтияниләрне әзрәк кенә ялкаулыкка да өйрәтә торган китап. Нәрсә өчен дигәндә, әни китап укы әле дип әйткән вакытта, балам менә шушында гына басты, ул шигырь үзе сөйли дип әйтәсең дә, ул аны басып тыңлап утыра инде. Әйтик, мәсәлән, Күбәләк дигән шигырь. Менә басасың, ул шушы шигырьне укый. Тавыш тудырган вакытта без аны сүндереп куябыз, ул туктый да. Әлеге китаптагы шигырьләрне Луара Шакирҗанова укыды һәм музыкаль фон яшь композитор, күренекле композитор инде ул безнең хәзер Илмира Галимова. Әлбәттә, монда шигырьләр тулысынча бирелмәде, шигырьләрнең бер өлеше генә бирелде. Чөнки китап бит инде ул уенчы китап, барыбер укый торган китап түгел, ул безнең балага күбрәк карау өчен, дөньяны өйрәнер өчен. Шигырьләрнең бер өлешен генә алдык та, алар үсә башлагач, аннары әлеге авторның китабын табып, бөтен килеш өйрәнә алалар шигырьләрне. Фатих Кәрим бар монда, Рауил Фәйзуллин бар монда, Әминә Бикшәнтәева, Роберт Миңнуллин, Нәкый Исәнбәт, Васима Хайруллина шигырьләре урын алган. Бергеле атта җырсыз, моңсыз телевизор һәм радионы сүндереп яшәп карагыз. Шундан соң безнең бу дөньяда никадәр кирәкле икәнне белерсез, ди Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Без моны телевизор сүндермидә бик яхшы беләбез. Салават Фәтхетдинов! Ничек кенә булмасын, инде шактый гомер үтелгән. Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Салават Фәтхетдинов бүген яраткан җырчыбыз гына түгел, профессор, остаз буларак дистәләгән җырчыны укытып чыгарган улуг шәхес. Безнең моңлы телебез, моңлы җырыбыз, шушы ике әйберне саклый алсак, Алла бирсә, милләт яшәячәк.
Мен үземнең шәкертләргә әйтәсе сүзләрне әйтеп эшен бетереп барам. Дәрес вакытында, гастроль вакытында кемдер ярату, кемдер артык яратмау яисә кеше аралау дип әйтим инде. Андай бер юк, минемчә барда бер төсле. Менә инде Данирлар, Рифат, Инҗир Шаймурзина, Сагынбаевалар инде алар күптән бетереп Хастаханда яшәбирләр. Артист гомер буе укырга тиеш, гомер буе өйрәнергә тиеш. Аның не юк, аның бер елы. Век живи, век учись, шунысы артист гомер буе үзесен яшәргә тиеш. Казан Дәүләт Мәдәният институтында Салават Фатхетдиновның 60 яшьлек юбилеена багышланган зур концерт булды. Юмор, җыр, пародиялар. Концерт тулаем Салават Фатхетдиновның шәкертләре тарафыннан әзерләнгән иде. Аның үзе кебек күп кырлы артистлар әзерләве тагын бер кат исбатланды. Һәр укучыны үзенең йөрәге аша, үзенең күзе аша үткәреп алганга күрә, ул 4 ел уку дәврендә аларның һәр берсенең үсешен, укуда нинди иҗади нәтиҗәләргә ирешәләр, укулары ничек бара, барсын да күзәтеп, барсын да өйрәнеп бара һәм һәр берсенә үзенең киңәшен бирә. Вокал әлбәттә аның иң яраткан предметы, дисциплинасы. Ул инде вокалда укучының менә монда синең тавышың искә күтәрелеп җитмәде. Нәрсәгә бу җырны алдың? Бу синең тавышыңны күрсәтә торган җыр түгел, башка төрлерәк кирәк. Сезон сайын аншлаг белән узучы концертлар куйса да, укучылары белән шөгыльләнергә вакыт таба ул. Аның укуга бәйле үз афоризмнары да күп. Сәхнәгә чыккан һәр кеше артист булырга тиеш. Институтта укытмыйлар, институтта укыйлар. Худай тарафыннан салынган ниндидер сәләт булган күрәмсең. Ишетә идем, кемдер җырлый. Коридорда җырлап йөргән кеше Салават, сессияга ул бит читтән торып укыды, сессияга Салават килгән. Инде һәр кеше аны сокланып тыңлый иде. Салават менә шушы чырдан башланган кеше һәм ул безнең менә бу аудитория әле юк, күрше 16-нчы аудиториядә сәхнә бар иде. Ул анда мин хәтерлим, ничек үзекләр, театраль үзекләр уйнады. Аның бездә эшләве бик әйбәт, чөнки үзенең аның театры бар, һәм үзенең укучылары да анда күбрәк инде практикада булар, аның белән бергә эшлиләр. Биредә концертна түгел, мастер-класслар да булды. Салават абый гаҗәеп көчле команда туплаган. Рима Ибрахимова, Эльмира Хаматова, Раушан Шариф, Керам Сатиев, Әлфис Галиуллин, Рамил Гәрәев. 18 ел була буган инде безнең. Шушы бүлекнең ачылганына без менә 18 ел буе безнең сәнгатебезгә, сәхнәбезгә төрле яктан булдырылган артистлар әзерлибез. Шундай улуг шәхесләребез булганда, татар моңа бер кайчанда үлмәс. 2019 елга нәтиҗәләрне без әле 2020 елда да ясаячакбыз. Шулай, кунагыбыз китап укый микән, юк микән дә белербез. Бездә ел казанышы бәйгесе җиңүчесе Инсаф Низамиев. Инсаф, сәлам, хош килдең. Исәнмесез. Бала чакта укыган китапларны хәтерлисеңме? Әлбәттә хәтерлим. Берәрсен әйтә аласың безгә дә? Нинди китаплар укыйсың икән? Әлбәттә инде Габдулла Тукай китаплары. Мин үзем күбрәк шигырьләр яратам. Әйе, шуңа күрә мин шагыйрьләрне яратам, цитатлар билгеләргә яратам. Бу инде минем хобби булып тора. Берәр яраткан цитатыгыз алайса. Дөньяны үзгәртәсең килсә, үзеңнән башла. Менә бит нинди яхшы цитатадан башлап җибәрдек. Ел казанышы бәйгесе җиңүчесе әлбәттә китаплар да укыйдыр. Гомумән менә бу бәйгедә җиңү яуларга сиңа китаплар булыштымы? Әлбәттә булыштылар. Чөнки бу бәйгедә җиңер өчен син инде спорт буенча да алдынгы булырга тиеш, китаплар уку буенча да, бию, җыр буенча да һәм башкалар буенча да. Бәйгедә кемнәр катнашты һәм нәрсә белән ничек көч сынаштыгыз сез? Бәйгедә катнаша ала колледж, көллият һәм училищеда укыган, очно укыган студентлар.
16 яшьтән 25 яшькә кадәр барлыгы 17 номинация. Һәм мин инде узган елны Гран-при номинациясында катнашкан идем. Афәрин, без сине тагын бер кат котлыйбыз. Үзең кайсы клиент студенты син? Мин үзем Әлмәт политехника техникумы студенты идем. Хәзер инде укып бетердем. Хәзер эшлисең димәк. Әйе, хәзер эшлим. Кая эшлисең сер булмаса? Мин Әлмәттә. Ел казанышы бәйгесендә җиңү сиңа нәрсә бирде? Опыт. Тәҗрибә. Тәҗрибә һәм дә инде үземнең проектларымны тагын алга үстерү. Нинди проектлар ул? Минем проектларым бик күп. Мәсәлән, ул өстәл уены Альметьевский ар. Ул инде безнең Әлмәт шәһәре буенча беренче өстәл уены. Һәм тагын бер яраткан проектым ул уйланган уйлар. Инстаграмдагы беренче татарча цитатлар төркеме. Афәрин, демәк, әле үзең дә цитатлар уйлап табасыңдыр. Әс. Берәрсен Мәсәлән, кайнар чәй телне пешергән сыман телдә кешенең җанын пешерә ала. Нинди тирән, фәлсәфи цитата. Ничек менә политехника студенты шул хәтлек әдәбият белән якын, менә шигырьләр аның күңеленә хуш килә. Моның үзара берәр нинди бәйләнеше бармы? Беләсезме, мин үзем авыл мәктәбеннән. Һәм инде мин авылда укыганда миңа җитмиде менә шул төрле конкурсларда катнашырга, кайдыр барырга, китергә. Һәм әлбәттә мин рәхмәтле үземнең укытучыларыма, алар миндә шушы әдәбиятка мәхәббәтне уяттылар һәм башка төрле уйларны. Инде Әлмәт политехника техникумына килгәч, минем өчен чынлап тагын яңа ишекләр ачылган сыман булды. Мин Мәскәүгә дә бардым, Питерга да бардым, бик күп шәһәрләрдә булдым, бик күп конкурсларда җиңдем. Һәм чынлап тагын мин бик шатмын шунда укырга кергәнемә. Алга таба нинди планнар белән яшисең? Бәлки ниндидер югары уку йортына керерсең, әдәбият бүлегенә, белмим анда. Алга таба үземнең тормышымда генә журналистика белән дә бәйлисем килә. Һәм дә инде Казанга күченәсем килә. Тормышта хыялым? Хыялым? Хыяллар бик күп иде. Хыялларны кешегә әйтмиләр инде олмаз. Мин дә шул цитата белән җавап бирдем көткәнем. Әйтмә хыялыңны кешегә, шуңа ашмас. Бүген кайф көне. Әйе, кайф күтәрү көне. Юк, бәлки кайф көне генә. Синең кайфың булмаганда, син аны ничек күтәргә тырышасың? Беләсезме, иң беренче инде ул яхшы фильм карау. Һәм икенче үземнең песиләрем янына чыгып, аларны бераз сыпырып алсам, минем кайфым шул минутта күтәрелеп китә. Песиләрем диде, ничә песиң бар? 6. Юлбарыслар, арысланнар мин? Әлбәттә, һәр берсе дә шундый пародисты, үзенчәлекле песиләр. Алар бөтенесе дә синең фатирыңда яшиләр. Алар авылда барсы да. 6 песи. Афәрин, мондый үзенчәлекле һәм яхшы кәефле әдәбият сөюче политехника техникум төгәлләгән Казанга күченергә җыенучы амбициоз яшь егет Инсаф Низамиев булды бездә кунакта. Инсаф тормышында шуңда уңышлар телибез. Инсаф безне сүзсез калдырды, шуңа күрә без рекламага тукталабыз. Бүген татар орнаменты кая гына юк? Китапларда, күлмәкләрдә, хәтта тәрәзә излекләрендә. Безнең милли бизәкләребез кая гына урын алмасын, алар һәрбер кеше күңелендә соклану уята. Балык бистәсенең Күке авылыннан Айрат Сәләхиев кебекләрне авылда алтын куллы стадилар. Бүген ул калайдан ясаган тәрәзә наличниклары туган авылы Күкенең матур бер бизәге, яме дисәк тә ялгышмабыз. Мен моны Усманлы башладым. Үзем яңа шул газга фатуралар кирәк булгач, акча кирәк бит, но аны акчасы юк инде. Акпаса табайды. Агач материалдар эшләүчеләр бар. Мин беренче күрше фигурлардан киштем. Калай белән. Ясадым үземчә фигурда. Шуның белән башладым акрынгы, башта үземлекне ясадым. Ясадым, анда кешеләр килә башлады. Шулай дип кешеләргә хәкәрәтен генә булышалый. Менә бу матурлыкны тудырырга 10 көн вакыт киткән. Иң беренче эш шушы кечкенә генә алачыкта материал сайлаудан башлана. Аннан аңа бизәк төшерелә. Икенчесе
стандарт bir şabalım belki zıla. Aşağı edip sızarız. 5. Bunlarını çırıltan üzerine bir gün gerek. Tege ıstarlık tıksan. Onu sizden şöyle bir yana alam istemeyip hazır. Olga taба ул сызым буенча махсус кайчы ярдәмендә киселә. Şuşunda figürler gelip çıkayım. Aşağı tırıp kisem figürlerini. Киселгә шулай көч кирәк değil mi? Жигеланан теге көне буе киссәң кулга төшә. Тагын да матурлау, түгәрәк элементларын эшләү өчен Айра табиның үзе ясаган станогы бар. Түгәрәк элементлар шунда башкарыла. Шушында бүтән вакыт ятларга кисеп бетереп, җыелганнарына җыям монда. Кичкенә тәрәзәдә команда җыям, işte силикон җыеп шушына чак бите. Олы теге 3-4 тәрәзәләргә аларны чыгап җыям. Айра табый эшләргә инструментлар юк дип тормый. Эшен җиңеләйтү өчен ул аларны үзе уйлап таба. Менә бу станок ярдәмендә мизгел эчендә калын колайлар да бөгелә. Барлык бизәкләр әзер булганнан соң алар каркаска беркетелеп үзе сәнгать әсәренә тиң гүзәллек барлыкка килә. Монда һәр бизәк үз урынында булырга тиеш. Ясатучының теләкләре дә исәпкә алына. Üsttekiler kala, üsttekilerine uzgatırlar. Tırışmayın. Bana ama dağ figürler uzgatır. Çağın dağ figürlerine uzgatır. Бу эшне башкаруда Айра табига гаиләсе дә зур ярдәм итә. Иң беренче эшне бәя бирүчеләр дә алар. Бу эшне башкарганда дизайнер да, төсләр, бизәкләр буенча белгеч рәссам да булырга туры килә ди ул. Ә иң мөһиме күңел күзе аша матурлыкны тыю. Үзең ашамаса, кешегә ашамый. Үзенең теләгең булмаса, мондай берне эшләп булмый. Балык бистәсе районы Күке авылында бу эш белән шөгыльләнүче бердән-бер оста авыл. Авылдашлары да өйләрен ямьләгән, нур иңдергән өчен рәхмәтләрен килеп әйтәләр. Үзең тудырган матурлыкка багу бер рәхәт булса, башкаларга илтеп, аларны да шатландыру икеләтә дә рәхәт. Жылы февраль безгә туңарга бирмәгән кебек, яхшы кәеф көндә без сезгә күңелсезләнергә ирек бирмәбез. Бу миниатюра сәер кешеләр көненә багышланды. Сауларымыз, хөрмәтләрбез, Манзара тапшыруын дәвам итәбез. Сез 4 февраль чыгарылышы карыйсыз. Сез беләсезме, фехтование белән шөгыльләнүче спортчыларның башка спортчылардан аермалы буларак аяклары иң нык һәм көчле санала. Бу китап безнең музыкаль китап дип әйтәбез инде без аны. Гәрчә монда шигырьләр язылган. Кичкенә балалар өчен. Вагон бушаткан чакта булды. Вагоннар бушаткан чакта башка нәрсәләр. Теге үз көнебезне үзебез күрергә тырыштык. Дуслар, кешегә йолдыз чире белән аурисың дигән диагноз куйганчы уйлап карагыз әле. Бәлки гаеп сездәдер. Бүген без нәкъ менә танылган шәхесләр белән үзеңне тоту кагыйдәләренә тукталырбыз. Кызганычка каршы вакытында килә алмадым. Бу җөмләне әйткәндә, бер яктан вакытында килә алмаганга үкенеч бар, ә икенче яктан шуны каршы сүзе белән инкар итәбез. Филология фәннәре докторы Фуад Галимуллин ярдәмгә килер, хаталар өстендә эшне башлыйк. Һәм вакытында килик. Кызганычка каршы. Бу сүз тизмәне без сөйләмебездә еш кулланабыз. Кызганычка каршы мин бу гыйльми мәҗлестә була алмадым. Кызганычка каршы мин аны исән чагында күрмәдем. Кызганычка каршы бу романны укымаган идем шул. Менә һәр берсендә әлеге гыйбарә кулланыла һәм шул турыда уйлап карыйк әле. Оларда нинди дә булса эшне эшләмәвебезгә яки эшләп бетермәвебезгә үкенү белдерелә. Ләкин шул ук вакытта мәгънәсе дә шактый югала. Без инде шул үкенүгә
қаршы мөнәсәбәт білдірәбіз. Қызғанышқа қаршы. Һәм мұның мәғінәсі шақты сәйір кебек тойыла. Орыслар бір вақытта да против сожаления демейлер бит. Олар к сожалению дилер. Менә монысы аның шақты дұрыстыр, татарчаға тәржімә иткән вақытта қызғанышқа деген сөз келіп шыға. Бұл сөзді де біз ара-тирә қолланабыз, һәм ул һәр хәлдә дөресрәк қызғанышқа қаршы кебек шақты теге мәгънәсез яңгырамый. Демәк, иң дөресе қызғаныш дип әйтү. Бұл сөзгә нидә булса бүтән сүзне кушуның бөтенләй кирәге юк. Қызғаныш, мин бу милли мәҗлестә була алмадым. Қызғаныш, исән вакытта мин аны күрмәдем. Қызғаныш, бу романны мин укымаган идем шул әле. Шушылай сөйләшкән вакытта сөйләмебез түгел дә була, матур да була, фикер каршылыгы да килеп чыкмый. Рәхмәт. Артистлар һәр вакыт юлда, өйдә аларның бары тик ялгына әйтәсе килә дигән фикер яшәп килә. Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов башка төбәкләрдә күп йөреп, Казанның матур урыннарын карап өлгерәме икән? Гөлчәчәк Шәйхетдинова җырчы белән мәркәзебез урамнары буенча сәяхәт кылды. Кайсы кайында, кайсы син, байрагын итеп торам, ялгыш. Ни өчен бу җырны сайладыгыз дисезме? Чөнки бүген без Казаным сәхифәсендә Рәсим Низамов белән 90нчы елларга кайтып киләчәкбез. Татарстанның халык артисты белән Пушкин урамындагы 31нче йортка килдек. Хәзер монда консерваторияның фортепиано факультеты. Рәсим Низамов 1991 елда Казанга укырга килгәндә педагогия институтының музыка факультеты урнашкан була. Рәсим шушы тарихи бинада белем ала. 90 елның кыйнакларын бит теге үзебез белән һәр кеше белә. Тойган кеше без бигрәк тә үзебезнең җиркәдә тоярга туры килде. Ул вакытта зарлансаң зарлана түгел бу, әлбәттә. Ул вакытта яшьлекләрдә яшьлек хисе бар бер теге әле бәлки балалыктан да чыгып бетмәгән булганбыз, бәлки аңлап та бетермәгән, соңрак без аны аңлый башладык. Ләкин без бит барыбер авылда үскән кешеләр үскән, югалып калмадык һәр вакытта теге шушында йөргәндә студент булсаң да вагон бушаткан чакта булды. Вагоннар бушаткан чакта башка эшләр эшләдек. Теге үз көнебезне үзебез күрергә тырыштык. Шул вакытта укуны да калдырырга ярамый. 9нчы яртыдан башлап кичке 5-кә хәтле башта укыйбыз. Тиз генә киреп анда нәрсә бар? Әле ярый тулайтырак юл аша гына. Тиз генә киреп капкала баласында кире яңадан да шөгыльләнергә, музыка белән шөгыльләнергә кирәк, инструмент белән шөгыльләнергә кирәк, башкасы. Әле педагогик фәннәрдән тыш бит музыканың аның бик күп безнең. Кичке унда гына кайта идек. Бу җырында Рәсим Низамовның популярлашкан вакытыннан аңа кадәр төрле конкурсларда катнаша. Сәхнәгә ул үзен-үзе исбатлап килә. Иң беренче катнашкан конкурс ул иң беренче оештырылган елда ягымлы яз 1993 елны ул. Уникс мәшһүр концертлар залы бинасында. Анда мин 3нче премия лауреат булганмын икән. Аннан соң катнашырга туры килә 94-тә Салих Сайдашев исемендәге профессионал җырчылар конкурсы ул Түбән Кама каласында узды. Анда да мин 3нче премия мингел 3нче премия барганмын икән башта. Аннан соң 93-тә катнаштым мин татар җыры. Ул вакытта беренче катнашу әле минем әле теге нәрсәдер, ниндидер үрләр яулым дигән дип белә түгел. Күрергә, анда ул вакытта катнашкан чакта 200-дән артык 300-гә якын 250-300-гә якын катнашучы була торган. Бөтен ил күләменнән җыелган шуннан халыкара конкурс иде ул. Бүгенге көнне мәшһүр татар җыры конкурсы хәзерге вакытта татар моңы бу ел инде ул бирелде Илһам Шакиров исеме белән. Ул шулай ук зур конкурс. Нәкъ шуның дәвамы булып бара. 95-тә катнашып тәл узмадым. 97-дә генә мин аңа ул вакытта беренче премия лауреат булырга насыйп булды.
98-де бірінші концерт біздің Аляска Камал театрында болды, әлбәтте Салават Фақутинов бірлікте болды, аның тақдим ету. Білән, һәм шул вакытта соң башланып китте. Шуннан да инде ул башка шәһәрләр, башка җирләр, татарлар яшәгән күп төбәкләрдә бөтенесендә диярлек буларга туры килде. Бер җыр сине кинәт үткәннәргә кайтара ала. Әллә нәрсәләр искә төшә, күңелдә хисләр яңара. Казан урамнарын урарга чыккан җирдән хатирәләр ярып кайтты. Ә сездән инде истәлекләр уятты бу җырлар. Этикет сәхифәсе бүген аеруча кызык булачак. Чөнки анда безнең ярты иҗат төркеме катнашты дисәң дә була. Телевизордан еш күренгән шәхесләр белән очраклыгына урамда, кафеда, театрда күрешәсез икән, нәрсәне истә тотарга кирәк? ТНВ хезмәткәрләре исә һәр вакыт һәр кемгә ачык. Моңа хәзер тагын бер кат инанырбыз. Телевидениедә эшләүчеләр, җырчылар, артистлар һәм башка танылган шәхесләргә тамашачылар тарафыннан игътибар зур. Селфидан алып, шәхси тормышка кагылышлы сорауларга кадәр. Җавап алмагач ачу чыга. Дуслар, кешегә йолдыз чире белән аурыйсың дигән диагноз куйганчы уйлап карагыз әле. Бәлки гаеп сездәдер. Бүген без нәкъ менә танылган шәхесләр белән үзеңне тоту кагыйдә Силдер абый, сіз бит манзарада эшлисез, мен беләм. Мен карап барам сезне. Сез шундый яхшы алып баручы. Илдар абый, мен сезгә эшкә кермәкче идем. Миңа Радиха Бөгыймаев әйтте сезгә мөрәҗәгать итәргә дип. Сәлкәш, бездә, значится, былай инде. Димәк, безнең интернетта почта бар. Менә шушында бөтен гүзәлләрегезне әйтеп хат язырсыз. Яхшы, рәхмәт. Язырмын. Языгыз. Ә инде сүзсез генә текәлеп утыру аннан да начаррак. Ул да бит сезне кебек монда ашарга дип килгән. Димәк, аңа тынычлап ял итү мөмкинлеге бирсәгез яхшырак булыр. Уйлап карагыз әле, артистны сезнең кебек меңләгән кеше танып алырга мөмкин. Аларның һәрберсе кумирлары белән сөйләшә башласа, нәрсә булыр? Аның вакытын һәм шәхси тормышын ихтирам итеп үзегезне кулга алсагыз яхшырак булыр. Илдар абый, тагын бер-ике сорауым бар иде, утырсам ярыймы? Рәхмәт. Менә Гөлназ Рахматуллина шундый матур, аның серләрен белмисезме? Нәрсә дип әйтим инде? Беләм. Ярар. Әйсер Бөдердин шешелеп үзенә кем икән ул? Белмисезме? Менә ул турыда мен журналист булырга авырмы ул? Илдар абый, Венера Аитова бала таптымы? Ярый, сез алып синең баласы. Әйтерсез, мин шул сүзләрне. Әйтербез, әлбәттә. Миләүшә апа китте ул? Кайсысы? Бездә Миләүшәләр күп. Сезем алып барган? Сибгатуллина? Әйе, шул. Бүтән җирдә эшли. Кая эшли? Әйтмим. Олмаха диалог тараптыгысын сөйләшеп утырды булды. Ой, килешәчәктә килеп җитте. Юк, зыян юк. Дигәйдә, тәйләгез рәхим итегез. Утырыгыз. Рәхим итегез. Бу безнең Ләйсән, бу безнең Татарстан Яңгырасыр каналында эшкә урнашырга теләүче туташыбыз. Мен сезне телевизордан күргәнем бар. Страна знает своих героев. Танылган шәхесләрдән селфи төшерергә рөхсәт сорарга ярыймы? Әлбәттә, әмма вакытын һәм җаен туры китереп, сорарга кыймыйча артыннан ияреп йөри күрмәгез. Мин бүген шундый бәхетле. Әйдәгез бергә тагын бер фотография ясыйк. Әйдәгез. Селфи. Ярар, сау булыгыз, Илдар абый. Сез телевизордан матуррак, яшьрәк күренәсез кебек. Сезне бизендерәләрме ул?
Артистлар да безнең кебек үк кеше бит. Уйламый әйтелгән сүз аларның да хәтерен калдырырга мөмкин. Луиза Әмир кызы, сезнең үзегезнең менә шундый хәлгә очрагыгыз бармы? Мин һәр вакыт һәр кемгә ачык алмас. Дип ышанып калабыз әлеге сюжетны караганнан соң. Хатын-кызларга, косметологларга ничә яшьтән йөри башларга кирәк? Бу сорау Ир-атларга, гомумән аларга мөрәҗәгать итү дөресме? Әлеге сорауларның без барысына косметологның үзеннән белербез. Бездә кунакта косметолог Лилия Хөснуллина. Лилия, саумысыз, хош килдегез. Кышкы салкыннарның тән һәм бит тиресен кырытканын без беләбез. Менә кыш көннәрендә биткә нинди ничек игътибарлы булырга кирәк? Быелгы кыш ул хәтлек салкын булмаса да, җилле, юеш көннәр күп булды. Әле җылыта, әле суыта. Шушы һава тырышып, кул бит тиресенә зыян сала, кызарта, җәрәхәтли. Шуңа күрә өйдә без аны дөрес тәрбияләргә тиеш. Иртән урамга чыгар алдыннан питательный, ягъни туклыклы дип әйтәбез без андый кремнарны сөртегез. Инде кич белән өйгә кайткач йомшарта торган, ягъни увлажняющий кремнарны сөртеп ятыгыз. Чөнки батареялар эшләп тора, бүлмәдә кыры һава, тиргә дым җитми башлый. Менә шул профессиональ процедураларның килгәндә, инде сез аларның бу беренчесен санап үттегез. Кайсысы иң әһәмиятлесе? Кыш көнне пилинглар ясар өчен идеаль вакыт, чөнки кояш нурлары актив түгел, тирегә зыян салмый. Шуңа күрә инде кыш көнне без бик пилингларны яратабыз. Ул пилингларны аңлатыгыз әле нәрсә икән, чөнки дөресен әйтәм белмим. Нәрсә ул пилинг? Пилинг ул тирене яңарту дигән сүз. Пилингларның төрләре күп була. Бу процедуралардан соң вак җирчыклар, вак битшәләр бетә, тире тартыла, лифтинг эффекты да барлыкка килә. Яшүсмерләрнең битшәле битләре булса, акне дип әйтәбез. Без бу чирне аларга да пилинглар ярдәмгә килергә мөмкин. Пилинглар төрле була. Миңа инде үземә бик тә карбоновый лазерный пилинг ошый. Чөнки бу процедураны пациентлар бик җиңел кичерә. Тире кызарып та, шешенеп тә калмый. Хәтта макияжны шул көне ясарга була. Хамамга йөрмәгәнсең димәк Төркиядә. Белер иде пилинг сүзенең мәгънәсен. Пилингларны еш ясарга ярыймы? Юк, пилингларны еш ясарга ярамый. Иң яхшысы елына бер курс үтәргә. Курс дигәннән инде 2 яки 6 процедура, атнага 1, 2 атнага 1 пилингның төренә карап. Аның нәтиҗәсен шундук күренәме нәтиҗәсе, әллә бер никадәр вакыт үтәргә тиешме? Процедураны ясауга ук уңай нәтиҗәсен күрәчәксез. Ләкин инде менә нәтиҗәсе озаграк җитсен өчен аны курсы белән ясарга кирәк. Карбоновый пилинг дип әйткән идем бит. Менә шул процедураны, мәсәлән, кайбер пациентлар берәр махсус чара алдыннан ясаталар. Мәсәлән, иртәгә концертка яки юбилейга барасылары булса. Кияүгә Бүген килеп, карбоновый лазерный пилингны ясыйлар да, икенче көнне инде матурайып, яшәреп, концертка яки кияүгә чыгарга баралар инде. Гомумән ничә яшьтән косметологка йөрергә кирәк? Әгәр дә бит проблемлы булмаса, яки проблемлы булса. Гомер бу йөрмәсәң дә ярый. Әгәр дә инде проблемлы булса, бик күп битшәләр булса, акне дип әйтәбез, бу чирне. Артык кыры булса, артык майлы булса, шул чакта инде 12, 14, 16 яшьтән косметологка, дерматологка күренергә кирәк. Булай алганда инде 25 яшьтән бит тиресе картая башлый. Беренче җирчыклар да шул яшькә барлыкка килә. Шуңа күрә инде 25 яшьтән үткәннәргә косметологка күренергә кирәк дип саныйм. Алмазның төп соравын десертка калдырдык. Ир-атларга йөрергә кирәкме, косметологка юкмы? Әлбәттә, безнең кадерле... Кирәктер инде 7 ел картая микән бит. Безнең кадерле ирләребездә тиреләрен кайдыр. Ишеттеңме кудай? Кадерле. Яшь ирләрме ир-атларыбыз, әле безнең менталитетка туры килеп бетмиме бу? Минем пациентлар арасында ир-атлар бик күп. Бу бик яхшы тенденция дип саныйм. Тагын бергә артыр бәлки бу тапшырдан соң. Лилия, кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар сезгә.
безнең милләттәшләребезне, Татарстанда яшәүчеләрне матурлатуга багышлаган эшегез уңышлы булсын. Рәхмәт. Урамга чыкканда крем кулланырга онытмагыз инде бу әңгәмәдән соң шундый фикергә килдек. Йокларга ятыр алдыннан да сыларга кирәк диде әле. Хатырыш белән танышыйк, аннан соң тапшырыбыз дәвам итәрбез. Бүген без мода үзәгендә булган body flex сүзләрен онытып, иң борынгы спорт төрләренең берсенә тукталабыз. Борынгы Һиндстанда корал белән күнегүләр ясау кагыйдәләре тупланган изге китап булган. Борынгы Грециядә һәм Рим империясендә фехтовкалау сәнгать төре буларак киң тарала. Грекларда салкын корал кулланып көрәшергә өйрәтә торган мәктәпләрдә оештырыла. 16 гасыр уртасында Европада фехтовкалау үзәге буларак башта Италия, соңрак Франция санала. Франция короле мушкетерларның фехтовкалау осталары буларак даны бүтән Европага тарала. Республикада исә бу спорт төре хәзер нинди урын алып тора икән? Сіз білесізме, фехтование белән шөгыльләнүче спортчыларның башка спортчылардан аермалы буларак аяклары иң нык һәм көчле санала. Чөнки фехтованиедә бөтен көчнең 70% аякка төшә икән. Тик өстенлекләр моның белән генә шикләнми әле. Бу факт арт фехтованиедан тыш әлеге спорт түренең барлык өлкәләренә дә кагыла. Әйе, коралларга карап рапира, кылыч, кул таягы, карабин, шпага фехтованиесен аералар. Бүген сүз соңгысы хакында барыр. Фехтование барлык Олимпия уеннарына да кертелгән 5 спорт түренең берсе. Шпага спортта иң җитез предметлар арасында пуледан соң 2нче урында тора. Әлеге спорт коралы тиз хәрәкәтләнсен өчен тиз фикерләргә дә кирәк. Фехтование называют быстрыми шахматами. Фехтованиены җитез шахмат уены дип тә йөртәләр. Биредә көндәшеңне беренче чиратта башыңда аң һәм акыл белән җиңәргә кирәк. Соңыннан тиз хәрәкәтләр ярдәмендә һөҗүм ясау зарур. Кем беренче булып шпага ярдәмендә шәнчи, шул җиңә. Баланы әлеге спорт түренә гадәттә 6-7 яшендә бирәләр. Әмма фехтование шундый спорт төре, аның белән кайчан шөгыльләнә башласаң да соң түгел. Куркынычсызлык өчен дә борчылырга кирәкми. Махсус костюм, перчатка, битлек бар. Коралның эче шома, балалар өчен аерым шпага да ясыйлар. Җәрәхәт алу мөмкинлеге аз. Прежде чем мы берем ребенка, баланы фехтование түгәрәгенә алганчы, ул табибтан рөхсәт кәгазе алырга килә. Әлбәттә, йөрәкне тикшертергә кирәк, чөнки аңа күп көч килә. Өлкәнрәк балалар тикшеренүне махсус физкультура диспансерында үтәргә тиеш. Биредә исә тирәнтен тикшерүне алып барыла. Аны бала ел дәвамында үтәргә тиеш булачак. Фехтование белән шөгыльләнгән балаларның күнекмәдән соң да дәрте ташып, күзләре янып тора. Сүз уңаеннан фехтованиегә кызлар шактый йөри. Тарихка күз салсак, хатын-кызлар өчен шпага 1989 елда гына барлыкка килә. Шушы ук елны беренче чемпионатта оештырыла. Я занимаюсь фехтованием 3 года. Мне очень нравится этот спорт. Мин фехтование белән 3 ел шөгыльләнәм. Бу балачак хыялым. Киләчәктә чемпион титулына ия булырга телим. Разминка, потом... Безнең күнекмәләр түбәндәгечә үтә. Тәнне язабыз, төрле күнегүләр эшлибез, шпага ярдәмендә мишайга кадап, осталыкны арттырабыз, аннан соң парлап шөгыльләнәбез, ахырдан янә гомуми күнегүләргә күчәбез. Фехтованиены хобби гына түгел, алга таба тормышын аннан башка күз алдына китерә алмаган спорт төре буларак та кабул итәләр. Меня привела сюда мама, я занимался 3 года плаванием, мне надоело. Мине фехтованиегә әнием алып килде. Башта мин йөзү белән шөгыльләнә идем, ләкин әлеге спорт төре күңелемә хуш килмәде һәм мин бирегә килергә булдым. Беренче чиратта мин фехтованиены хобби буларак кабул итсәм, соңыннан нәтиҗәсен күргәч, бу спорт төренең минеке икәнен аңладым. Көненә 2 тапкыр шөгыльләнәм. Иртән, аннан тренер белән шәхси күнекмәләр, укудан соң янә күнекмәләргә киләм. Беренче медалемне әле балалар арасында Идел буе федераль төбәгенең беренчелегендә алдым. Әле дә исемдә, сәгать 10-да башланасы ярышка иң беренче булып иртәнге 7-дә килеп утырган идем. Зурлар арасындагы уңышларым Мәскәү, Финляндия, Люксембург һәм дөнья күләм ярышта 3нче урын алуым. Фехтование физик яктан әзерлектән тыш җитезлек, бераз хәйләкәрлек һәм фикерләү сәләте өсти. Кем белә, бәлки сездә яки балагызда мушкетер булу теләге бардыр. Аны бары уятырга гына кирәк. Эй, машина җитте минем башыма булмасын өчен,
кагыйдәләрен һәр вакыт үтәргә һәм үзгәрешләр белән танышып торырга кирәк. Үзгәрешләр белән безне полиция майоры Рамил Мөхәммәтҗанов үзе таныштырам ди. Рамил, саумысыз, хош килдегез. Исәнмез. Әңгәмә алдыннан легендар фильм искә төште. Машинасы булучылар аннан кутыласы, машина булмаучылар аны аласы килә диләр. Машина алырга теләүчеләр артамы бүгенге көндә? Бүгенге көндә статистика буенча машиналар бик күпкә арта. Без инде күбебез беләбез, һәрбер семьяда хәзер 2-3 машина. Шуңа күрә дә инде үзебез күреп торабыз машиналар. Һәр кеше башына диярлек. Менә шул машина хуҗаларын нинди үзгәрешләр көтә 20-нче елда? Аны теркәгәндә, һәм инде ул үз исеменнән төшергәндә, үз исеме учетларга куйганда. 2020 елның 1 гыйнварыннан яңа үзгәрешләр кертелде. Бу үзгәрешләр иң беренче чиратта Элек 16 яшькә кадәр машиналарны 16 яшьлеге тулмаган балаларга машиналарны учетка куеп булса, бу хәзер ярамый. Бары тик 16 яшь тулган балага гына, 16 яшь тулган гражданиннарга гына паспорт алган кешеләргә генә машинаны учетка куеп була. Икенче үзгәреш бу машиналарны карау, ягъни элек машинаны башка подразделениедә башка инспектор караса, аны башка теркәү органына алып барып машинаны учетка куеп булса, хәзер бу ярамый. Кайсы заявление, кайсы органда бирәсең, шул органда гына машинаны, аның стоянкасында гына карарга кирәк. Димәк, машинаны алып килү мәҗбүри. Машинаны алып килү мәҗбүри обязательно. Өченче үзгәреш бу ташламалар. Ташлама, әгәр дә инде госуслуги сайты буенча язылып, www.gosuslуги.ru сайты буенча язылып килсәң, бу һәрберебездә белүенчә 30% ташлама. 30% ташлама һәм дә ул госуслуги бик мөһим, үзеңнең вакытың кайсы вакытта сиңа кирәк, шул вакытта язылып, син ЮХИДига килеп, шул вакыты буенча үзеңнең документларны тапшыра аласың, һәм дә шуны әйтергә кирәк, бу кемдә кем госуслуги сайты аша язылып ЮХИДига килә, аларны операторлар беренче чиратта документларны обрабатывать итә, һәм аларның документлары тиз арада әзер була. Һәм дә госпошлина турында сөйләп киткәндә, бу яңа приказ буенча, яңа канун буенча яңа виртуаль номерлар дигән төшенчә барлыкка килде. Яңа виртуаль номер нәрсәне аңлатасың ул? Кеше машина алганда, аңа бирелә виртуаль номер, ягъни компьютер үзе сайлап ала номерны, һәм аңа шушы водитель хуҗасына, шушы машина хуҗасына бирелә аның машинаның паспорты, свидетельство о регистрации, номерны инде ул махсус организацияларда үзе печаттап ала. Бу эшсезракмы, яисә вакыт ягыннан? Бу әлбәттә эшсезрак, чөнки әйтүемчә, яңа номер алса, ул ЮХИДи инспекциясында яңа номер алса, бу 2850 сум була. 2850 сум була, ә инде виртуаль номер булса, 850 сум ташлама түләп ЮХИДи инспекциясына, махсус организациядә аларның үзләренең тарифлары дип әйтик, аларның тарифлары буенча номерлар алалар. Дәүләт номерлар турында сүз киткән икән, дәүләт номерларын үзең өчен саклау күпме вакытка бирелә? Мәсәлән, минем номерым бар икән, мин аны калдырасым килә, күпме вакыт мин аны саклап тота алам? Бу өлкәдә дә, юнәлештә дә үзгәреш бар дип беләбез. Әлбәттә, безнең күпләребез инде ниндидер красивый номера дип әйтик, үзләренә ошаган номерларны алар, яңа машиналар алганда үзләреннән саклап калдырасылар килә. Әлбәттә, бу возможность әйтик бар, бу номерларны 1 елга кадәр саклап калдырырга була. Безнең инде үзгәрешләр булды, бу виртуаль номер алып була, машинаны алып килергә кирәк, теркәр өчен һәр урынга чыгып караулар юк, һәм ташламалар шулай ук кала, госпошлинада алар бәйләр артмаган, госуслуги аша теркәлсәң, Узын сүзнең кыскасы тагын инде үзгәрешләр бар. Менә без кайсысын игътибар үзәгеннән төшереп калдырдык?
Хәзер машина алганда, яңа канун буенча хәзер машина алганда кешегә үз регионында кайда ул пропискада тора, шул номер регионлы номерлар бирелә. Алмазга тагын бер аңлатырга кирәкме? Кирәк, барысын да аңладым, бөтен үзгәреш. Мәсьәлә китергәндә монда, ягъни мин машинаны чит регионда алсам, Мәскәүдә монда, Түбән Новгородтамы, Петербургтамы, һәм мин аны алып Татарстанга алып кайтып, мин шул машинаны үз исемемә теркисем килсә, бу машинага ул регион түгел, 99 анда 52-нче регион түгел, безнең үзебезнең Татарстан регионы 116-нчы регион биреләчәк. 716. Аңлашылды. 716 һәм 116. Мен қонаққа келген үшін бик зор рахмет. Бұл өзгәрішләр белән яңа елда исән-имин матур гына эшләргә насип булсын сезгә. Рахмет. Кунагыбыз белән саубулашабыз, тапшырыбызны дәвам итәбез. Елмайып башлыйк, һәр эшне елмайсын, һәр йөрәк. Бәхетле булыйм дисәң, ешрак елмаю кирәк. Күңелсез булып китсә, елмайып карагыз, шул чакта дөньяда башка төсләрдә күренәчәк. Һәм шуны онытмагыз, кыштан соң яз килә, төннән соң көн туа. Хәл ителмәслек булып күренгән авырлыклардан да ким дигәндә 5 чыгу юлы бар. Иң мөһиме яхшыга юрау. Ай калка, төн өчен, кояш чыга, көн өчен без эшләдек сезнең өчен. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Исән-имин йөрегез.